Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 8 июнь иртәсендә мин Азилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 1701 елның 8 июнендә Петр I Россиядә социаль хезмәтне булдыру турында указ игълан итә. Социаль хезмәткәрләрнең эше бүгенге көндә үтә дә кирәкле. Тармакта эшләүче 630 меңнән артык хезмәткәр 26 миллион кешегә, шул исәптән 15 миллион олы яшьтәге һәм инвалидларга ярдәмгә килергә әзер. 151 ел элек 1869 елның 8 июнендә Америкада яшәүче Айвз Маковны дөньяда беренче булып тузан суырткычка патент ала. Үзенең компаниясын булдыра һәм тузан суырткычны $25 сата башлый. Озак еллар иш җыштыра торган җиһаз зиннәтле товар булып санала. Бары тик икенче бөтендөнья сугышыннан соң гына тузан суырткычлар киң кулланылыш таба. Бүген иң мөһим экологик бәйрәмнәрнең берсе – Халыкара океаннар көнен билгеләп үтәләр. Океаннар җир шарының 4тән 3 өлешен тәшкил итәләр. Сулау өчен бик тә кирәкле булган кислородның төп өлешен океаннар җитештерә. Кызыклы мәгълүмат: Тын океанда урнашкан Мариан чокырының тирәнлеге 11 километрга җитә. Шишмәләр. Кемнең генә күңеленә илһам салмый да, кемгә генә канат куеп хыялларын үстермиялар. Минем дә бар үзем өчен шундый як, туган ягым. Дуга ингән һәр төшеннән шишмәләр чыганың дип яза шагыйлар. Бүген сүзебез шундый шишмәләргә бай Мингәр авылы турында. Бай дигәннән, бу авыл Байлар Сабасы районында да урнашкан бит әле. Заманында шәп бәйләүчеләре, итек басучылары, һөнәрчеләре белән дан тоткан як. Мингәр авылында кичке сабан туйлары да иң зур тамашалы бәйрәм. Әнә шундый бай үткәне булган авылның киләчәге дә өметле. Алай гына да түгел. Могҗизага тиңли Мингәр авылындагы үзгәрешләрне күптән түгел Мингәр манарасы шәһәр яны сәламәтләндерү проектына багышланган түгәрәк өстәлдәге катнашучылар. Эшлекле сөйләшүне эшмәкәр Җәүдәт Минәхмәтов оештырды. Исәбе Мингәрне Татарстанның туристлык маршрутына кертү. Ә ничек икәнен белү өчен сезгә, хөрмәтле тамашачылар, Мөршидә Җиһан әзерләгән тапшыруны карарга тәкъдим итәбез. Авыл бик иртә уяна. Ул гасырлар аша күчеп килгән гореф-гадәт белән генә түгел, табигатьнең иң могҗизалы, иң серле, иң гүзәл вакыты таң ату белән дә бәйле. Ни генә әйтсәң дә, иртән торсаң ит пешә, соңга калсаң бит пешә. Бу мәкальне эш яраткан кеше яхшы белә. Ә эш дигәндә Җәүдәт Минәхмәтов сыната торганнардан түгел, ул авыл баласы, аны җир чыныктырган. Бәләкәйдән 5 яшьтән хәтерле Мингәрнеке шикелле табигатьне кайда табып була икән. Безнең авыл эчендә авылның яртысына күтәрелгәннән соң шишмә чыга. Тау битеннән. Астан тагын бер шишмә чыга. Яңадан авыл кырыенда менә монда шишмә чыга, тегендә шишмә чыга. Мондый шишмәләр авыллар бик әз. Шуңа күрә яраттым икән инде мин аны. Мин бик яраттым инде авылны бәләкәйдән. Авылны шул кадәр ярата ки, кирәк икәнлеген аңласа, елга агымында үзгәртә торганнардан ул. Мингәр хәзер шишмәләре генә түгел, ясалма күлләре белән дә дан тота. Бер төркем фикердәшләрен җыеп түгәрәк өстәл янында гәп куертуы да кәттә сүз генә түгел эш өчен. Хыялы Мингәр авылыннан Швейцария ясау. Мингәрдән ясыйсы килә бәләкәй Швейцария дип. Чын эшләсәң, һәр эшнеңдәген җимешен күреп була икән. Табигатькә әз генә булышып җибәрсәң, табигат матурлана, табигат үзгәрә, табигат үсә, яңара, табигат җимеш бирә башлый. Бер 10 ел гомер бирсә Аллаһ Тәгалә, 10 елда тагын әллә нәрсә эшлибез әле. Эш дигәннән нәрсәләр белән килде соң бу очрашуга табигатькә гашыйк Җәүдәт Минәхмәтов? Элгәрләр әйтмешли, бармакка чорнарлык нинди эшләр башкарган? Сәлам димле. Кияү. Балык ширтеп утыручыларга сәлам бирүебезнең сәбәбе бар. Тиздән монда теләгендә булган һәркем балык тота ала. Әлеге күлгә төгәлрәге Мингәр манарасы куна комплексында булган барлык күлләргә җисеменә туры китереп исемнәр бирелде. Менә монсы кәрәшле күл дип атарга кирәк дип уйлыйм мин. Монда гел кәрәшлегә, менә кәрәшнең балыклары, менә. Кәрәшле күл.
Кераш дип урысчасы, кереш, кереке дип те атыйлар качагында. Менә бу монда утырабыз, бу тирәдә менә кереш тутып утыралар менә бу балыкчылар. Теге даими балыкчылар кунакханасы оештыралар икән. Балыклы күл, Балаклава, ягъни Кырымда да бит татар авылы бар, Балаклава дип. Шулай атарга сезгә киңәш итәм. Инде тагын теге Мәңгәр дип язылган утраулар бар, утраучыклар, утрау күл, күлле утрау дисәң дә ярый, яки хәрефле күл. Мәңгәр дип язылган, анда 50 метр озынлыктагы. Балыкчылар дип аталган ял итү комплексында төзелеш бетеп килә. Тирә-юнендә ел әйләнәсе ял итү өчен мөмкинлекләр тудырыла. Изге шишмә суы да тансык. Элек авыл халкы эшәр өчен кулланган шишмә ул. Нәкъ менә шушы саф шишмә суларын эчеп үскән Мингәр авылын данын таныткан Шәүкәт Биктимиров. Үлемсез Әлмәндәр. Шәүкәт Биктимировның исемен татар халкында белмәгән кеше юктыр дисәм дә ялгышмамын. Менә минем кулымда аңа багышланган Илтани Илялованың Шәүкәт Биктимиров дигән китабы. Ул аны 1994 елда Мингәр авыл китапханәсенә бүләк итеп калдырган. Әлеге китап менә шушындый юллар белән башлана. 1928 ел. Саба районының кечкенә генә һәм шактый ук ярлы Мингәр авылы. 1928 ел Шәүкәт абыйның туган елы. Музей бүлмә 2013 елда ачыла. Шушындый талантлы кешене талантлы итеп тәкъдим итү. Әлбәттә, район җитәкчеләренә һәм авыл җитәкчеләренә төшә. Менә кергән кеше аңларга тиеш. Менә бу чыннан да талантлы кешегә багышланган музей. Җәүдәткә инде әйттем. Аллаға шükür, син бар, син күз құлақ бол, син ярдәм итсәң, бұл музейні кішіге қаралы бұл татарлар нинди музей эшләгәннәр бит. Артист Шәүкәт Биктимировка дип әйтерлек булсын. Башлангыч мәктәп, балалар бакчасы, китапханә, ФАПны берләштергән җәмәгать үзәгендә урнашкан музейда бер рәсем юк. Ул да булса аның туган йорты. Biz bugün bir de seyahatte yirdik. Үземә мин бик күп ачышлар ясадым. Американы ашкан Колумб белән бер булдым, чөнки Җәүдәт әфәнде шәхес буларак аның белән аралашкан юк иде, әмма аның эшләрен күрү мине шулкадәр сыкландырды. Милләтебезнең бер илаһи батыр улы ул. Аннан соң менә шундый сүз бар. Марина Цветаевның шигъри юлларында да бар ул, Михаил Ломоносов рус галиме дә әйткән аны. Бүгенгенең кичәгесе булмаса, иртәгесе юк. Менә бу Мингәр авылының бүгенгесе бар, гөрләп тора. Җәүдәт әфәнде үзе әйткәнчә, халыкның тормышы безнең кулда ди. Һәм уларны матурлар өчен бик күп тырышкан. Һәм бу авылның кичәгесе бар. Мәсәлән, Шәүкәт абый Биктимиров яшәгән йорт. Малай чагыннан шушында, шушы сыкмаклардан йөргән ул. Ул саклана. Һәм әле Җәүдәт әфәнденең тагын да саклап, аны яңарту планы да бар, нияте дә бар. Димәк, бу авылның иртәгесе бар. Иртәгәсе бар әлбәттә. Әнә бит каршыбызга балык тотып кайтучы балалар килеп очрады. Бик матур авыл. Монда без Дилүс туган инде, шуна йөрибез көнөзен. Монда күп малайлар, шуна дус инде. Балыктан кайттык. Авылларны сирәк әйткән четерекле мәсьәлә эш һәм хезмәт хакы. Олег Истицин белән бергә Җәүдәт Миннәхмәтов авылда май цехы ачып җибәргән. Көнгә 20 тонна көнбагыш мае ясала, иң мөһиме 22 кешегә эш бар. Авылларда мындай әйберләр бардыр инде ул. Безнең якта беренче ул. Менә бәләкәй цехлар куярга була. Ульяннан китерәләр, Нурлаттан китерәләр. Авылның көннән-көн матурлана, төзекләнә баруына соклана белүче ак әбиләр дә бар әле шөкер авылда. Шәмсүнә белән Сөембикә әби ахириләр. Сәлам алейкум әни. Кәгила. Кая кашып йөрисең син, Син эзлибезме? 10-нчы дистәне ваклап барсалар да кунакларны бик тиз танып алдылар. Аллага шөкер. Үзеңә рәхмәт. Алмагачлар быел соңга калып чәчәк атты. Июнь айы булса да Мингәрнең җимеш бакчасы шау чәчәктә. Димәк, бал кортларына да эш җитәрлек.
бик зур инде 1400 алма агачы бар, яңадан слива, груша, чияләр, шушындай агачлар үсә. Һәм инде бакча булгачаның әлбәттә балкыртлар да булырга тиеш инде. Менә бүгенге көндә монда безнең 30 баш, яңадан урманда 70 баш умартабыз бар. Мингәр биләмәләрендә тагын бер витамин чыганагы яшелчә бакчасы. 2009 елдан бeri эшләп килә бу теплица. Бу теплицада инде безнең ел сайын үстерелә кыяр, помидор, петрушкалар, салатлар, суган, сарымсак, һәр бер төрле үсемлек бар, яшелчәләре дип әйтик инде. Бу һәрбер авылда да юк диярлек дәрәҗәдә бу. Бу безнең җитәкчеләрдән тора торган нәрсә. Җитәкчең нинди, эшчең шундый дип әйтергә була инде моны. Саба ягы урманнарга бай төбәк. Шул исәптән Мингәр авылының һәр тарафы урман. Рәт-рәт тора гаскәр кеби чыршы, нарат дигәннәрен утыртканнарына да әллә ни озак вакыт узмаган. Биекләренә 20, кичкенәләренә 2 ел. Табигать җанлы Миннәхмәтовлар гаиләсе хезмәт җимеше. Нәкъ шушы яңа урман битендә һәм ясалма күлләр каршында өр-яңа торак йортлар төзү өчен җир алу мөмкинлеге дә бар. Ул беренче чиратта авылга белгечләр китерү белән бәйле. Әкияти табигатлы дигәндә без мөгаен Мингәр кебек авылларны күз алдында тотарга тиештер. Авылның беренче тапкыр исеме 1678 елда Орча губернасы дорога язма истәлекләрендә искә алына. Тел белгече Гомәр Саттаров исеменең борынгы угыз теленнән Шишмә башы дигәнне аңлата дип язып чыга. Әлбәттә, бу атаманың килеп чыгышы әлегә бәхәсле. Татарстан архивчылары Саба районының Мингәр авылы шәҗәрәсен өйрәнгән. 65 гаиләнең 18 гасырның 2нче яртысына кадәрге генеалогиясе өйрәнелде. Бу 3200 кешенең тарихы дигән сүз. Шул исәптән Миннәхмәтовлар нәселе шәҗәрәсе дә төзелгән. Ул әнә шушы ташларга язылган. Ташларны да сөйләрлек итеп эшкәртә белү зур осталык. Һөнәрчелек белән дан тоткан авылда традицияне Фәйзрахман Камал дәвам итә. Мине Җәүдәт Миннәхмәтов чакырды махсус сценар ясарга гына түгел, балалар белән шөгыльләнергә, монда Мингәрдә Мингәр балаларын өйрәтергә, аларны кызыксындырырга һәм алдагы көндә тирә-як авыллардан да балалар кызыксынып, монда килеп, шундый һөнәри эшләр эшләп, сувенирлар ясарга өйрәнеп, әкрен генә шушы сувенирный производствоны ачып ибәрергә. Фәйзрахман абый, без бүген нәрсә ясыйбыз, нәрсә өйрәтәсез? Менә без бүген шушындый сандугач сайрый торган сандугачны ясыйбыз. 2000 еллар башында Мингәр авылында шушындый үзгәрешләр булачагын сөйләсәң, беркем дә ышанмаган булыр иде мөгаен. Бигрәк тә сугыш чоры балалары. Мин 34нче елгымы, ул күргән нужа, әмма ачлык башланды бит инде 34тән соң. Сугыш башландымы? Дүрт абый армияга киттеме? Әтине куядыр алып киттеләрме? Шулай итеп без яшь киегенә калдык, әни урын үстендә ятамы? Шулай итеп ашарга юк, башта кар беткәченнән бичек бәрәңге җыйдыгымы? Аны әйтәмне булды инде, менә басуда иткән иләрне шүгән иткән инде. Аннары кысыткан чыга башлады. Кысыткан ошадыгымы менә киртә кырыйнымы? Аны шабасында инде әниләр шуны кызды нитебене жуып тәдәген базга төшереп куя инде. Шуны инде бәрәңге булды инде аңа тырышкан инде саклаганымы? Шуңар инде шушы кысытканны сала дагынымы? Менә булгата бер кала ун сала дагын бетте китте шуны акшыйсың. Менә шундый авыр заманага 44 жыл булды бит инде ул әйе. Шулай итеп бик нужа күрдек без. Аннары болонга төшеп, шул атлык җир яфрагын җыятырган инде. Бүгенгесе әзер туристик маршрут кебек. Нәкъ шул хакта тәкъдимнәр кертелде. Мингәр манарасы шәһәр яны сәламәтләндерү проектына багышланган түгәрәк өстәл барышында. Шәхсән минем тәкъдим булай булды, билгеле булганча, Татарстан Республикасының татар халкының милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасы кысаларында әлбәттә мондый мөмкинлекләр бар. Ел сайын әлеге программа кысаларында туристик маршрутлар булдырырга мөмкин һәм аларга методик кулланма әзерләү. Менә шәхсән мин шундый тәкъдим белән чыктым. Бүген көндә күрәбез, әлеге инфраструктураны аны танытырга кирәк, бигрәк тә татар дөньясына танытырга кирәк. Килгән кунакларыбыз әлеге маршрут белән йөреп, менә шушы искиткеч табигать, гүзәллек белән танышырга тиеш. Бөтен татар конгрессының ел дәвамында шактый гына чаралары уза, ул төрле форумнар,
ул Рустам Нургалиевич катнашында уза торган чаралар. Әлбәттә, безнең әлеге чараларга шактый гына безнең милләттәшләребез килә. Ул 500 мең делегат булырга мөмкин. Һәм инде менә шушы чарага килгән һәрбер делегатны да шушында кунакка китереп, менә татар дөньясына танытарга шундый теләк бар. Алар килеп, мондан рухланып, менә мондагы тарихка булган нәселгә, нәсел агачына булган моментларга игътибар биреп, менә аларны рухландырып җибәрәсе килә иде. Эшлекле сөйләшүдә җыен фонды җитәкчеләре, галимнәр, төрле тармак белгечләре катнашты һәм үзара хезмәттәшлекне дәвам итү юнәлеше билгеләнде. Җәүдәт Миңнәхмәтов Мингәрдә сәләтле балалар өчен заманча мәктәп ачырга хыяллана икән. Тормыш булгач, барысы да кирәк. Соңгы юлга озату өчен махсус бина төзү турындагы фикерләре белән дә уртаклашты. Һич уйламаганда килә бит ул кайгы. 2000 елны аның улы Татарстанда Россия күләмендә байтак игелекле эшләре белән танылган Ирек Миңнәхмәтов бик яшьли бакыйлыкка күчте. Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Түгәрәк өстәл Ирек Миңнәхмәтовның истәлегенә багышлап чыгарылган китапны тәкъдим итү белән башланган иде. 2 ел элек әзерләнсә дә, ул киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителми торды. Бу китап әле дәвамлы булыр. Син үзең туган ягыңа нәрсә эшләдең? Менә без бүген шушы сорауга җавап таптык шикелле. Менә Җәүдәт әфәнде Миңнәхмәтов үзенең туган ягына, үзенең Мингәр төбәгенә шул хәтле күп зур әҗәтен, бурычын түләгән. Чөнки ул үзе дә әйткән, мин монда үстем, монда тудым, монда хезмәткә өйрәндем дип, менә үз бурычын, үз әҗәтемне кайтарам дигән шикелле итеп әйтте. Аның монда кылган гамәлләрен саный китсәң, бик күп вакыт кирәк булыр иде. Аның атаклы сабан туйларын без барыбыз да беләбез. Аның атаклы монда күлләрен барыбыз да беләбез. Монда туристик комплексына бик яхшы беләбез. Шифаханәсендә бик яхшы беләбез. Һәм мәләкәләрне белүгенә аз мені килеп, карап, күреп, аның эштәлегенә керергә кирәк. Менә без бүген аның эшенә керергә тырыштык. Эштәлеген аңларга тырыштык. Ни өчен эшли бу эшләрне Җәүдәт әфәнде? Беренчедән билгеле, иң беренче ратта туган ягына әйткәнемчә инде бурычын кайтара. Туган ягын матурлый, бизей. Икенчедән инде туган ягына мәдхия җырлап, туган ягын дөньяга күрсәтергә омтыла. Һәм башкаларны да үзеннән үрнәк алырга чакырган шикелле була. Мингәр инде бүгенге көндә Татарстанда иң күренекле урыннарның берсенә әйләнеп бара. Мин хәтта шундый бер фикер әйттем, дөньяда бит 7 мөгъҗиза бар. Моны хәтта мин атар идем үзебезнең масштабтагы 8нче мөгъҗиза дип. Камиллеккә омтылуның шикләре булмаска тиеш дип язылган дөньяви һәм дини тәгълиматтә. Килер бер көн, нәкъ Саба ягында бар бер авыл Мингәр диләр, Мидхәт улы Җәүдәт корган җәннәт диләр дип язар яңа гасыр шагыйрьләре. Туган ягны ярата белергә кирәк, яратырга кирәк. Шунда туганбыз бит инде без. Без күтәрмәсәк, бу туган авылларны кем күтәрәсең инде? Эшләргә буладыр иде күп җегетләргә. Кайсы берләр җанлый башладылар. Минемчә, андый кешеләр күбәер. Минем шикелле авылларга игътибар итүчеләр артыр дип ышанасым килә. Шишмәләр илесин туган як, еракка китмәгез су сорап. Бу җирдә таулардан көй алып, шишмәләр яшиләр чылтырап. Бүгенгә шулар иде. Мин Азилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга хәерле матур көн теләп саубуллашабыз.